Hayırlı kişiler. Muhterem караучылар, тыңлаучылар, егетләр, малайлар, битәләр һәм кемнәр тагын? Балалар. Укуны дәвам итәбез. Ва һәрбер корабларның манараларында ва кусной ва кайыкларның гомудларында төн-көн төрле флагларның, ягъни акылы, кызыллы, саралы, яшелле тугларның нәрсәсе бу? Җилбәр-дәшеп тормаклыгы. Мин инде бу әйберне әйләндерергә өйрәнәм, үзегез карарсыз нәрсә монда язылганны. Гүяки бер гыйбрәт өчен ясаган нәрсәләр кебек булып торадыр. Ва һәрбер төн заманы җөмлә корабларда утлар яндырылып, тормаклыгы гүяки йолдызларның баруны дәрья йөзенә асып җыйган кебек булып торадыр. Хәтта ки мәҗмү кораблардагы фонарьлар тәмам дәрья йөзене яктыртып торгандай буладыр. Бәлки чиракка төшкәндәге кеби диңгез туплары күренгәндәй булып торадыр. Ва һәм карапка җиңел пароходлар илә, ва кайыклар илә, ва коснойлар илә йөреп торучыларның күплеге гаҗәеп, фәүкелгаҗәептер. Ва пароходларның дәм-бәдәм карайлар кычкыртып йөреп тормагы ва кайкычыларның бер табаннан ишкәк ишеп кымылдашып тормагы ва бәгъзе кайыкларда түрәләрнең 6-шар ишкәкче алып, уңга ва сулга хаҗәтләре буенча учып йөргәндәй йөреп тормаклыгы гаҗәеп, фәүкелгаҗәеп кеби карап торырлык бер тансык хәлләрдер. Мәсәлән, бәгъзеләре калгадан корабларга почта илә килүче түрәләр булса, ва бәгъзеләре сәрхәт караулагучы гаскәриләр булса, ва бәгъзеләре карап әһленә хаҗәт нәрсәләрне сатармын диеп килүчеләр булса, ва һәкәзә төрле хезмәтләрне ида кылмак илә сәгъи кылучылар булса, диңгез йөзендә йөреп торучының күп булмаклыгы лазим ва мәгълүм булса кирәктер. Ва һәм корабның әтрафында төрле балыклар тактадай булып тыгызланышып, кыймлашып торалар. Юл кадәр тыгыз буладыр ки, таяк берлә төртеп алырга булырлык, ва ләкин кораб өсте бик югарыдыр. Өй түбәсе кебек йирдә торамыз. Каекка төшүчеләр бик биек баскыч илә төшеп йөриләр. Шул сәбәпле судагы нәрсәне таяк берлә генә төртерлек булмалыдыр. Аль-Кыйса. Таң атып, кояш чыгып, көндез булгач, җиңел пароход илә Истанбулдан түрәләр ва духтурлар карантина баяны. Духтурлар килеп, тикшереп 5 көн карантинага утырырсыз диеп хөкем итеп киттеләр. Карантина дидекләре бер мәмләкәттән икенче мәмләкәткә чыкканда мусафирларның сихәт ва арызларыны ва янындагы әсбапларны ва чыгардыгы матааларны карап тикшереп чыгарыр өчен
куелган мәхкәмәдер. Хәтта ваба вә тагун елләрендә майлы вә дусуматлы нәрсәләрне тутаслап вә яндыргулап вә тазартып үткәрәләр, имеш. Әл-Кыйса. Безнең илә бер карапта сатарга алып барган йөзләп атлар вә сыерлар бар иде. Җөмләсенә чифыр илә Куснойга төшереп, сахрага чыгарып, карантинага утырттылар вә безләрне 5 көн карап өстендә тоттылар. 5 көндә никадәр сафар китәр идең вә барган йөреңдә никадәр максатларыңны үтәр идең вә никадәр азыклар вә акчалар янга калыр иде. Бәс бу карантина хаҗиларга бик зур газап, имеш. Бәс бу карантина бер дә булмаса бигрәк тыныч булыр иде. Вәләкин җәмигъ Европа императорларының иттифакы берлә куелган эштер. Карантинага буйрылса, ултырмай калырга чара юктыр. Бәс карантинасыз үткән караваннар бик күп шөкерләр кылмак тиешледер. Әмма безнең карантинабыз бөйлә карап өстендә булып тормаклыгы безләргә зур нигъмәт булды. Чөнки таг буендагы каралтыларга чыгарсалар, безләр бик зур мәшәкатьләр булыр иде. Ягъни яныбыздагы әшья вә әсбапларыбызны каравыллардай кешеләр табып яллап куймак кирәк булыр иде. Вә һәм яныбызга алып чыгачак нәрсәләребезне каекка төшерергә вә каектан сахрага чыгарырга кешеләр табып ялламак лазым булыр иде. Вә үзебез бер йөрдә вә әсбабыбыз икенче йөрдә тормагы вә һәм тәннәребезнең каектан каекка күчеп йөрмәк илә борчылмагы вә һәр кайымыз күрәшләргә тәмәннәрнең таркалмагы бик зур хилаф-нәфс вә хилаф-табъ агыр мәшәкатьләр вә артык расходлар вә михнәтләр булыр иде. Вә һәм карантина урынында, ягъни таг таш вә сахралар арасындагы карантина исемле йортта төрле агыр хәлләр вә төрле музыләр вә мухаввифләр булыр иде. Мәсәлән, бутбурча вә фара вә гакраб кеби шәйләр булыр иде. Вә ис, күңез вә нәҗасәт кебек мөнәффәрләр булыр иде. Безләр карап өстендә хозур итеп, тафарруҗ кылып тордык. Уңда-сулда бик гаҗәеп нәфис таглар вә алда-артта ябыякты диңгез исемле сулар вә һәм таг буенда анва ягачлар вә баг-бустаннар. Нишләгәннәрдер. Моның дәвамы бар.